Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Балалар майданчыгын баланс калдылар. 4-нче комплекста яшәүчеләр үз ишек алдындагы уен элементлары өчен җаваплы затларны билгеләүгә иреште. Шолда татарча диктант яздылар. Белем бирү акциясе мәктәпләрдә, балалар бакчаларында һәм яшьләр үзәкләрендә узды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 52 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда узган тәүлектә коронавирусның тагын 11 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 10 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 25957 очрагы билгеле. Аларның 22660-ы терелгән, 29-ы узган тәүлектә. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Салахов җылыту сезоны башлау турында карар имзалады. Объектларны тоташтыру, әзерлек паспортлары һәм гариза булганда башкарылачак. Беренче чиратта мәктәпләргә, балалар бакчаларына, хастаханәләргә һәм башка социаль объектларга җылылык биргә киңәш иттеләр. Моннан тыш чаллы җылылык челтәрләре опрессовкадан соң җылылык белән тәэмин итү өчен 63-нче, 64-нче, 65-нче комплекс Сидоровка ГЭС бистәсенең 4-нче комплексындагы йортларның бер өлеше зыян күргән дип хәбәр итә. Бүгенге көн ахырына кадәр булган зыяннарны тиз арада бетерү өчен бөтен көч куела. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Балалар майданчыгын баланс калдылар, исегезгә төшерәбез. Яңа шәһәрнең 4-нче комплексында яшәүчеләр чаң сукты. Аларның ишек алдында уен элементларын пилот проект буенча 2017 елда ук урнаштырганнар. Ләкин эшлән тәмамланмаган һәм объектларны файдалануга тапшырмаганнар. Шул вакыттан бирле балалар майданчыгын күзәтүче булмаган. Толырак мәгълүмат алдагы материалда. Надо, чтобы эту площадку взяли действительно на обслуживание, чтобы она была законно, как говорится, наша. 4 ел эчендә балалар майданчыгы куркынычка әйләнде ди халык. Уен элементлары бозылды, аларны төзүче юк, чөнки алар беркемгә дә карамый. Шулар әлеге проблеманы төзүчеләр үзләре булдырган дип саный. Площадку не закончили до конца, как должно это было быть. Было обсуждение с жителями, все, значит, обсудили, все решили, что где будет стоять. По зонам все сделали правильно нам, но как бы до конца ее не довели и не сдали ее на обслуживание управляющей компании. Нам обещали здесь видеонаблюдение нет. Июль айында җирле халык белән Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагугина очрашты. Ул шулар проблемасын хәл итәргә вәгъдә бирде. Берничә атнадан балалар майданчыгы өчен җаваплы кеше табылды. Идарәче компания инде объектны баланска алырга әзерләнә. Спасибо большое, что сразу откликнулись на просьбу, подключились к работе. И в результате ведь какая была претензия людей, что нет хозяина, раз нет хозяина, нет ответственного. Ну, где хозяина нет, везде разрух и беспорядок. Если сейчас хозяин нашелся, на баланс передаете, значит, есть зона ответственности. Понятно, что это большая работа с жильцами. Это означает, что именно к вам сейчас будут все вопросы, если что-то не убрано или ломается. Эш күп булмады, тавыш бирүне үткәрү идарәче компания майданчык өчен җаваплылык булып, аны карап тотуга яшәүчеләрнең акчаларын тота алсын өчен күпчелекнең ризалыгы кирәк. К обществу имуществу собственников относится размежованная территория, непосредственно прилегающая к многоквартирным домам. Данная территория на сегодняшний день не размежована за многоквартирным домом и является собственностью муниципалитета. Для того, чтобы данную площадку взять в обслуживание содержания, мы сейчас проводим голосование с собственниками многоквартирных домов, для того, чтобы включить данное имущество в состав общего имущества самих МКД. Шуңа да карамастан идарәче компания үз өстенә җаваплылыкны инде алган. Майданчыкның төзекләндерелгән һәм буялган видео күзәтү камералары гына урнаштырасы калган. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллыда татарча диктант яздылар. Белем бирү акциясе мәктәпләрдә, балалар бакчаларында, яшьләр үзәкләрендә узды. Теләге булган һәркем татар тел өлкәсендә үз белемнәрен тикшерә алды. Быел бөтен дөнья акциясе 6-нчы тапкыр үткәрелә. Ул Татарстанның барлык шәһәр һәм районнарын кочаклады. Педагогика университетында катнашучылар өчен текстны хәбәрчебез укыды.
Бүтін дүния татар диктанты педагогик университетында Мәскеу вақыты белән 11 сәгатьтә башланды. Шарда барлык теләүчеләр шул исәптән безнең төшерү төркемендә катнаша алды. Акциядә катнашу дулкынландыргыч, текстны уку тагы да катлаулырак. Безнең халыкта шишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән байтылганнары гына озын гомерле була. Быел акция 6-нчы тапкыр уза. Алдагыларыннан айырмалы буларак, хәзер диктантны diktant.tatar сайтында да язарга була иде. Педагогик университетта 150-гә якын студент һәм укытучы үз белемен тикшерергә карар кылды. Я считаю, что это очень хорошая традиция, потому что, во-первых, мы должны знать свой язык матери, и это дает возможность нам также популяризировать знание этого языка. И это очень важно для подрастающего поколения. Быел диктант өчен язучы Гомер Башировның әсәрен сайладылар. Текст 223 сүз һәм 5 абзацтан торды. Мин мондай диктантта беренче тапкыр катнашам. Үзем 2нче курста укысам да, беренче курста катнашмаган идем. Текст бик җиңел булды. Күптән язган булмаса да, онытылмаган инде. Мин катнашасы килдем. Ничек сиңа текст авыр булдымы? Текст авыррак булды. Педагогика университетыннан тыш татарча диктант белем бирү акциясе 77 мәктәптә, 128 балалар бакчасында, 2 югары уку йортында, шулай ук шәһәрнең мәдәният учреждениеларында узды. Нәтиҗәләр 30 көннән соң билгеле булачак. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Көз иммунитетны ныгытыр вакыт елның бушырында организм витаминнарга аеруча мохтаҗ. Иммунитетны сакларга ерак көнчыгыш балык деликатеслары ярдәм итәчәк. Шалда Камчатка ярларыннан улды һәм балык сату күргәзмәсе эшли. Тәмле диңгез ризыкларын Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Шолы халкына таныш булган улды һәм Камчатка балыгы ярминкәсе шәһәр халкын һәм кунакларын сөендерүен дәвам итә. Киштәләрдә кайнар һәм салкын ысул белән ысланган балыкның 35-тән артык төре тәкъдим ителгән. У нас икра, новый улов, очень хорошая, крупнозернистая, слабосоленая. У нас очень большой выбор. Чавыча, слабосоленая, холодного копчения балык, горячего копчения чавыча. Белорыбица очень нежная, белое мясо без единой косточки. Нерка горячего, холодного, гомуль, кижуч. Шоллар Камчатка ягы диңгез деликатесларының тәмен лаеклы бәяләде. Диетологлар сүзләренә караганда, ак балык итендә кандагы холестерин күләмен киметә торган матдәләр бар. Диңгез деликатесларына чират иртәдән үк төзелә ди сатучылар. Шоллар арасында чавыча да популяр. Икра, конечно, вкусная. И не первый день я здесь рядом живу. А что вот пробовали и что рекомендуете? Ну, лучше белорыбицу. Я вот брала белорыбицу, она мне очень понравилась. А вот сейчас решила прийти за чавычей. У меня дети, внуки, угощать буду всех помаленьку. Беренче тапкыр гына түгел. Мин гел чавыч алам. Ну, менә яратам мин. Үзем икра алам. Гел алам. Диңгез деликатесларын авыз итәргә җитешегез. Улды һәм Камчатка ярминкәсе шәһәр халкын 12 сентябрьгә кадәр сөендерәчәк. Искәртеп узам, республикада COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 6 по 11 сентября долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Green, первый этаж. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны. Выставочный центр Экспокама с 7 по 12 сентября.